Республикада балалар һәм яшьләр арасында үз-үзләренә кул салырга омтылу очраклары 2015 ел белән чагыштырганда 2 мәртәбә арткан. Үлем белән уйнауны ничек туктатырга? Бүген экспертларыбыз һәм студия кунаклары белән әлеге проблеманың асылына төшенергә булдык. Эфирда таяну ноктасы. Без башлыйбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Сез үзегезнең фикерегезне, алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр ашада җиткерә аласыз, яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне һәм ак нейтралитет, битарафлык билгесе, сезнең фикерегез безгә бик мөһим, шуңа күрә актив булуыгызны сорап калабыз. Менә Римзил абый, менә шундый вазгыять, менә шундый көнгә җиттек. Әле социаль челтәрләрнең үсүе әлеге проблеманы геометрик прогрессиядә зурайта. Көннән-көн куркынычрак була. Менә нәрсә эшли алабыз без әлеге вазгыятьтә? Авыр мәсьәлә, авыр тема бу. Хәтта бу темага сөйләшүдә кыен, бүгенге темага кирәк микән дигәндә менә Фәндәсай белән сөйләштек. Ул да авыр йөрәк белән килгән. Мин дә шулай авырсынып. Чөнки хәтеремдә Есенин белән Маяковский үзләре теләп дөньядан киткәчтен, анда кырылып үз-үзенә кул салучылар арта башлаган. Шундый шир, шундый провокация була күрмәсен дип. Ләкин сөйләшмичә дә булмый, чөнки бу глобаль проблема. Технология, интернет, технократияның үсүен туктату бу бит инде утопия. Без аны берничә туктата алмыйбыз. Булмый, балаларның мобильникларын, компьютерларын тартып алып булмый диләр. Кайберәүләр була дип әйтәләр. Ләкин калдырып та булмый бу. Минемчә, бу социаль проблема, бу җәмгыятьтәге кризис. Мәсәлән, без балалар алдында үзебез оттырабыз, шушы техникага, ниндидер байлыкларга, ниндидер кыйммәтлекләргә һәм ниндидер культовый геройларга без оттырабыз. Алар безнең белән сөйләшергә теләмиләр, шул уеннарын карарга телиләр. Нәтиҗә, теләсән инде бандит, теләсән инде провокатор һәм кототучы компьютер аша килеп керә, аның җанына һәм аның җанын сорып ала, милләтен сорып ала. Шуннан да бу бит әле нәтиҗә, бит каян менә тамырлары каясың аның. Инде каядыр ул менә ләсән, каядыр Япониядә, чит илләрдә булган дигән фикер ул безне әле каядыр булса да безгә кагылмый кебек иде, әйме? Бүген инде ул безнең район авылларыбызга кадәр килеп җитте. Нәрсә булды соң безнең балаларга? Алар үзгәрдеме? Балаларның шуның хәтле үлем төркемнәренә кушылулары бу һичшиксез ниндидер безнең илгә каршы алып барыла торган деструктив хәрәкәтләрнең эше. Чөнки бу башкача булырга мөмкин түгел. Билгеле, безнең үз илебездә дә менә шу деструктивлыкка кушыла торган агымнар бар. Һәм шуңа күрә алар бүгенге көндә әлеге эшне алып бара. Әмма ләкин шуның хәтле баланың кырылуы ул беренче чиратта безнең хөкүмәткә дә кирәк түгел, безнең иҗтимагый оешмаларга, структураларга да кирәк түгел. Димәк, бу кемнеңдер алдан әзерләнеп планлаштырылып эшләнгән эше. Фәндәс абый, кемгә кирәк соң бу? Менә кемгә кирәк гөнаһсыз сабыйларны шушылай итеп алар белән уйнап, курчак кебек алар белән уйнап, аларның гомерләреннән мәхрүм итү? Беренчедән мин Римзилнең сүзен дәвам итеп әйтер идем. Бу мәсьәләнең төбенә төшенү өчен аның төп сәбәбен эзләргә кирәктер. Әгәр суын эчә торган куюңдагы суын пешерәнә икән, булганчылана икән, аның ике сулы бар. Я фильтр алып чистартасың, пешерәнгән сен алыштырып торасың кыйммәтрәк түләп. Я кыю төбенә төшеп, анда кемдер ташлап киткән эт үләксәсен чыгарып ташлап кыюны чистартасың. Менә шул безнең кыюбызга төшкән үләксәне сосып ятканы чистарту. Җәмгыятебезнең авыруыннан, аның ширлегеннән терелтмичә без моңарга тотына алмыйбыз. Чөнки нәрсә дип әйтәм? Җәмгыятьтә бар менә кешене терелтүчеләр, сәламәтчеләр дип әйтим инде аларны. Һәм бары үлемчеләр. Һәм шул кешенең исән калуга омтылуыннан файдаланып, даруларны мәсәлән 10 мәртәбә арттырып бәясен. Шуны сатып үзенә кәсеп ясаучылар бар. Менә бүген кызганычка каршы менә бу үлемчеләр ягына ирек күбрәк бирелгән. Үлем белән уйнау. Кешенең гомеренең бәясен төшерү. Аны шибен бәясенә кадәр җиткерү. Уеннарда, телевидениедә барсында. Балалар, менә зур гәҗитләрдә әйтик, Новая газета кебек зур гәҗитләрдә былтыр инде шундый язмалар чыкты. Монда хәтта тулы бер конкрет мисалларда анда тикшерү үткәргәннәр һәм аларның фикеренчә, булар белән конкрет кешеләр идарә итә һәм аларга ничендер менә бу кирәк. Ул кешеләрне шулай тотып булмыймы соң? Ул кешеләрне тотып белә торгандыр. Иң беренче үз балаларыбызны тотарга кирәктер әле безгә. Чөнки үткән буын белән, хәзерге өлкән буын белән яшь үсмерләр буыны ике дөнья алар. Бөтенләй ике дөнья. Алар икенче дөньяда яшәйләр. Аларны аңлап булмый. Менә күрәбез, урамда колакларына чыбык тыккан, монда нәрсә карап, урамны гөжләп торган машина үткәндә дә шуның белән йөриләр.
Без аларны аңламыйбыз. Алар белән аралашу юк, алар белән элемтә юк. Менә аралашу элемтәгә хәзер әйләнеп кайтырбыз. Менә карагыз әле статистик мәгълүматларны менә хәзер күрәсез, диме? 2015-2016 елны чагыштырган вакытта ни кызык, суицид кылу омтылулар зурая, әмма үлү очраклары кими. Бу бит инде шаккаткыч. Менә Айсылу апа, шул дәрәҗәдә игътибар җитмәйме безнең балаларыбызга? Мин иң башлап шуны әйтер идем. Менә монда алда чыгыш ясаган кешеләрнең фикере белән килешеп бер кадәр шуны әйтмәкче булам. Менә бу тапшыруга килер алдыннан мин аз гына ачып, менә бу Зәңгәр Кит группасының технологияларын аз гына караштырып чыктым һәм шуны әйтмәкче булам. Бу бер нинди белеме булмаган, гади бер кеше оештырган әйбер түгел. Монда психологиядән караганда әле тикшеренергә бик күп нигезләр бар. Һәм мин моны әйтә алам, монда психологиядән бик каты уйланылган, алдан һәр адымы уйланылган, менә шундый бер технология бу. Һәм мин моны әйтер идем, бу проблема балалар суицидыгына түгел, бәлки безнең илнең куркынычсызлыгына яный торган шундый бер күренеш. Һәм монда моңа менә шулай бер балалар интернетка киттеләр дә, андалар менә шундый төркемгә эләктеләр дә, һәлак булдылар дип кенә карарга кирәк түгел, бәлки нинди дә булса психологик технологияларның нәкъ менә балаларда, чөнки аларның психикасы не установившийся дигәндә, менә шул балаларда менә шушы яңа технологияны сынап кара дип карыйм мин моны. Һәм моңа бик җитди карарга кирәк дәүләт тарафыннан да, хокук саклау органнары тарафыннан да, һәм инде без ата-аналар үзебез бу мәсьәләгә бик карарга кирәк. Менә без кирәк дип торган вакытта 2007 елдан башланган бу кытышкыч саннар, кытышкыч үлемнәрдән соң инде вакыт бит җитәрлек узды. Инде 10 ел бит кичкенә вакыт түгел, моңа ничектер абайлап алырга. Һәм хокук саклау органнары чыннан да инде эшләрне башладылар. Әдәгез әле үзләренең фикерләрен белик. Социаль шелтерләрдәге булган үлем төркемнәренең беренчедән аларны булдыручылар контрольдә торырга тиеш. Икенчедән социаль шелтерләрнең үз иминлек идарәләре бар. Мәсәлән, экстремизм яки кешеләр пропагандасы булса, аларга шикаят белдереп була. Өченчедән, бүтән хукук саклау органнары һәм балик булмаганнарның хукук бузулары профилактик системасы органнары балаларга каршы теләсә нинди хукук бузуларны тыярга тиеш. Интернетта балаларга каршы хукук бузу ачыкланса, ул органнар Роскомнадзорга хәбәр итәргә тиеш. Мәсәлән, җинаять эшен тикшерү вакытында интернеттагы үлем төркемнәре ачыла. Тикшерүче шунда Роскомнадзорга хәбәр итәргә тиеш. Кайбер ресурсларның активлыгын Роскомнадзор үзе туктата, кайберләренә суд карары кирәк. Хәзер Татарстанның куркынычсызлык советы тарафыннан балаларның интернеттагы иминлеген тәэмин итү өчен махсус план әзерләнгән. Анда күп төрле чаралар бар. Мәсәлән, укытучылар һәм психологлар өчен тематик семинарлар, Edu Татар сайтында әти-әниләр өчен балаларның интернеттагы активлыгын контрольдә тоту турында мәгълүмат һәм бүтәннәр. Әйдәсем килә, проблема игътибарсыз түгел, эш алып барыла. Монда бит гамсызлык турында сөйләшергә кирәк. Рәнҗегә кирәкми, дөресен әйтергә. Бер кемгә дә бит писрак атмыйбыз. Беренчедән, ата-аналар бездә гамсыздыр, чөнки балачага ничә мәсәгать буе нишләп утыра уланда. Не ул безнең белән сөйләшми, без алар белән сөйләшмибез. Бу турыда озак сөйләшергә кирәк. Ләкин моны әле генә погонлы егетнең ул үзе конкрет түгел, ләкин дәүләт җәмгыять гамсызлыгы да бар. Мин беләсем килә. Берәр шундый сайтның хуҗасын тотканнармы? Шушы сайтка ярдәм иткән кеше, ялласыннар шпион, барсыннар чит-илгә, күпме хакерларыбыз бар, әллә каясың шушындый. Аннан соң менә бу сайтларның исемнәрен һәм алар турында, эшләр турында бик тәфсилләп сөйләргә кирәк түгел, чөнки ул тагы аларга реклама бирәбез. Һәм аларны бит табалар, Римзил абый. Мөгаен әле татарчада эшләп куймасыннар дип курка башладым безне күреп, шуңа күрә гамсызлык каян башлана. Әнигә былтыр мин бу теманы актуаль кычкырмаганда да минемчә Кукмарадан, кайсы бер районнардан шундый хәлләрне ишеттем. Казанда да булды. Мин уйландым. Мин теләдем, беләсезме? Давайыгыз шушындый фаҗигага тарышкан гаиләнең тәҗрибәсен чакырып, социаль очерк бирик. Элек ниндидер моральный очерклар булай да анализ ясый. Бәлки аларны шуның хәтле күп күрсәтергә дә кирәк түгелдер, чөнки аларны күрсәткән саен балаларда һәм шул ук яшьләрдә
күпмедер дәрәҗәдә кызыксыну артырга мөмкин. Шуңа күрә бу тема ул бик авыр һәм четерекле. Монда тәгаен генә ниндидер җавап биреп булмый. Менә хәзер без тыңлап үткәнчә, әгәр дә аларда эш алып барыла икән, димәк бу нормаль әйбер түгел. Чөнки безнең бөтен дәүләт структуралары да әле бу эшкә катышмады. Безнең системалы рәвештә эшчәнлек алып барылмауда иң зур хата. Семинарлар үткәрү, мәсәлән, ниндидер түрәләрне җыеп сөйләшү генә барыбер нәтиҗә түрәләрне генә түгел. Балалар белән бүгенге көндә эшли торган педагоглар, хукук саклау органнары, дәүләт, балалар һәм яшьләр белән эшләү үзәкләре һәм башкалар. Чөнки менә бу очракларда иң куркынычы беләсезме нәрсә? Бүгенге көндә балалар суицидка бара икән, иң ахыргы чиктә ниндидер бер гаепле кешене эзли башлыйлар. Укытучы, мәктәп һәм башкалар. Ул булай булырга тиеш түгел. Без ата-аналар белән дә эш алып барырга тиеш, укытучылар белән дә. Алар ниндидер сайтта гына ул мәгълүматны табырга тиеш түгел. Ул бөтен кеше тарафыннан гади табыла торган, доступный мәгълүмат булырга тиеш ул. Әйтергә кирәк, Ләйсән, ВКонтакте социаль челтәрендә генә барыбызга да билгеле булган 300-гә якын шундый сылтамалар тапканнар һәм соңгы вакытта гына дөнья белән хушлашкан 130 сабыйның бу Россия күләмендә шушы бер үк ябык төркемнәрдә булганнар. Шушы бу бит 3 бала кергән түгел, 10 бала да түгел. 300 бу бит бу шаккаткыч саннар. Контрольгә алып булмый шуны. Әфәнде сабый. Милли телне укытыйк дип әйткән өчен экстремизм диләр. Ә менә экстремизм кайда ул? Аларны тотарга кирәк бит. Ремзел сүзне бүлмәле. Бирдә бераз гына без ялгыш китәбез бугай, менә мин әйткән мисал буенча сасыган кыйынны фильтр аркылы гына чистарту турында уйлыгыз түгелме? Явыз кешеләр һәр вакыт бар. Явыз ниятле оешмалар һәр вакыт бар. Явыз безне зарарлы торган микроблар да бар. Менә без хәзер сулыш белән сулыйбыз. Әмма бездә иммунитет бар. Менә безнең яшьләрдә, хәзерге яшьләрдә иммунитет җитмәү. Шуннан ул. Иммунитет булса, анда бернинди оешмага тәэсир итә алмый. Чөнки бүген яшьләрне шундый хәлгә китерә торган бик күп факторлар бар. Йөге мәсьәләсе мәсәлән. Ул күпме стресс китерә. Әгәр син төшеп калсаң, инде син башка була алмыйсың. Чөнки хәзер кеше булу өчен безнең заманда я байлык кирәк, я хуҗалар тирәсендә булу кирәк. Элек ул безнең заманда әле токар булсаң да, син доярка булсаң да, син үзеңне үстерәләсең, кимсенмисең. Хәзер кимсенмичә яшәү өчен ике генә нәрсә калды. Аның юллар бик тар, калиткалар ябылган. Шуның өчен ул 13-15 яшьлек яшьләр өчен бик стресс. Ушыннан да бик зур проблема, Хәмәйтрә кирәк, Айслапа, хәзер без дәвам итәрбез. Җитди сөйләшү безгә рекламадан сайланып кайтырбыз, бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналында таяну нотасы тапшыруы. Без дәвам итәбез. Шушы статистиканы караган вакытта төрле гаиләләрдән балалар, әмма күбесенчә яхшы гаиләләрдән. 15-17 яшьлек һәм күбесенчә малайлар. Демәк бит инде бу конкрет менә бер төркемгә эшләнелә торган шушы уеннар. Бу бит үзләре генә менә килгән түгел, ул социаль төркемнәр турында сүз бар әлбәттә. Шуннан да бу төркемнәр билгеле бер яшьтәге, билгеле бер әйтегендә половой принадлежность булган төркемнәр булар. Шуннан да монда егетләр, ир балалар күбрәк һәм монда нәрсә әйтмәкче булам мин. Менә Фәндәс әфәнденең сүзләрен поддерживать итеп, шуны әйтмәкче булам. Хәзерге балаларга мотивация юк, перспектива юк. Бик күп кенә балалар, кичкенә генә балалар, яшүсмерләр депрессиягә бирелә. Бу мөмкин түгел хәл иде берничә дистә еллар элек. Депрессив балаларны хәзер дәвалыйлар хәтта. Ә моның сәбәпләре нәрсәдә? Алар үзләренә перспектива күрмиләр. Менә хәтта мәктәптә укыйлар алар, бик яхшы укыган балалар гади гаиләләрдән. Аларның нинди перспективасы бар киләчәктә кайда да булса үзләрен күрсәтергә. Бик аз безнең аеруча безнең республикада саныйм мин. Бу шундый бер үзенчәлек. Ләйсән, Миңа калса бу заманга гына бәйләргә кирәк түгел. Чөнки заманда Гётеның «Страдания юного Вертера» әсәре чыкканнан соң һәм Карамзинның «Бедная Лиза» әсәрләре чыкканнан соң үз үзләренә кул салучылар саны бик каты арткан. Бүгенге көндә әгәр дә шушындый үлем төркемнәре бар икән, алар билгеле бер система буенча эшли икән, димәк без аларны өйрәнеп, аңа каршы тора торган үзебезнең системаны тәкъдим итәргә кирәк.
тиешбез. Ничек менә фикер белән әзрәк килешә алмыйм, ничек эш алып бармыйм. Менә мин үзем укытучы буларак та, аннары дәүләт думасы депутаты ярдәмчесе буларак та, ике юнәлеш буенча бу фикергә каршы килә алам. Укытучы буларак, менә мәсәлән, безнең класс сәгатьләребез бар. Хәзерге вакытта Татарстан Республикасында бөтен әти-әниләргә дә һәм бөтен менә мәктәптәге эшләүче укытучыларга да бу проблемалар турында, бу үлем группалары турында отдельный лекциялар укылды. Алар класс сәгатьләрендә балаларга кирип, атнага бер тапкыр менә безнең колледжда була ул. Без алар балалар белән фикер алышабыз. Балалар һәрберсе төрле. Менә аларның һәрберсенең төрле характеры бар. Класс җитәкчесе буларак мин дә әйтә алам, менә укытучы буларак кына түгел, класс җитәкчесе буларак. Без алар белән аралашу алып барабыз. Без аларның менә ничек укырга килүләрен, нинди настроение белән килүләренә карап, без алар белән сөйләшү алып барабыз. Син бу җитәрлек дип уйлыйсыңмы? Бу, мин сезгә әйтәсем килә, эш алып барыла. Бу беренчедән укытучылар буларак, әйме? Әйтик, менә безнең Татарстандагы. Һәм хәзерге вакытта дәүләт думасы депутатлары ягыннан да, менә саклау чаралары ягыннан да бу эшкә мөрәҗәгать бик зур атты. Хәзерге вакытта менә безнең дәүләт думасына законопроект дип әйтәбез инде кертелде. Менә әгәр шушы группалардагы кураторлар ул кешеләрне әгәр без табабыз икән, ул кешеләрне без 6 елга утырта алабыз дигән сүз. Менә шушында вакытта әгәр без табабыз, бу шаккаткач, ничек бында теләсә кемне табырга булай? Табырга, чөнки менә бу группаларда менә кайбер фикерләр белән мин тагын килешә алмыйм. Әйтәләр, менә 100 кеше утыра дип. Гомумән алай түгел. Менә бу группаларда утыралар 20, 21, 22 яшьлек кураторлар дип әйтәм. Җитәкчеләре улаларның 21 яшьлек. Алар каян белә үлемнең нәрсә икәнен? Алар бернинди дә кеше әйтте дип эшләнми. Юк, алар бик яхшы беләләр үлемнең нәрсә икәнен. Сез әйттегез, хәзер мин идеяны әйтеп битерим әле, Синикит турында. Аның җитәкчесе, кураторы 21 яшьлек Филипп дигән җегет. Аны тоттылар, менә хәзер суд эше бара. Бүтән менә шоп яки үл дигән группа хәзер бар. Шуңа күрә ягына таба бара. Без бит хәзерге вакытта нинди бер структура бүтәннәр. Менә аннан сорадылар суд дәврендә шушы Филипп Бишинҗан. Син ни өчен бу группаны алып барасың? Ул нинди җавап бирде? Искитмәле җавап бирде ул. Ул әйтте, менә мин лайклар җыясым килде ди. Мин подписчиклар үземнең группына җыясым килеп, шунда реклама куеп, мин акча җыясым килде диде. Менә шундый фикере генә аның. Менә бусы белән мин килешәм. Ләкин ниндидер группа эшли дип, мин бердә әйтәсем килә. Чөнки контактта группа создавать итеп, менә монда эшне алып бару бернинди авырлык юк. Айсла апа. Мин шуны әйтмәкче булам. Чыннан да мәктәпләрдә бәлки эшләр алып барыладыр. Ләкин без менә башта әйтеп кителгәнчә, хәзерге балаларның бөтенләй башка төрле психологик форматта икәнен онтабыз. Менә өйдә, гаиләдә безнең бөтен омтылышыбыз күбрәк акча эшләргә, ул балаларга материаль мөмкинлекләр тудырырга, бит материаль мөмкинлек белән генә баланы тәрбияләп булмый. Без 15 минут, 20 минут вакытыбызны өйдә кызганабыз, бала белән кич утырып хәлләрен ничек дип сорашырга. Әгәр аның проблемасы бар икән, ата-аналар күбрәк, менә шулай икән, сиңа зарландылар, укытучылар шулай дип әйтте дип, аңа теге наез белән сөйләшәләр. Аның ничек мин сиңа ярдәм итә алам, хәлең ничек дип сорамыйбыз без. Чөнки безнең вакытыбыз юк. Без уйлыйбыз, әгәр дә без инде гаджетлар алып бергәнбез икән, балаларыбыз бәхетле дип. Рәхмәт, Ефәнде Сабыр. Дип сорап булмый. Чөнки ул наушнигын салмый ул. Ул тыңламый, чөнки аның жаны инде менә шушы ниндидер яшьтәшенә бер кайчан шул дәрәҗәдә аңа да кызык түгел. Бер кайчан наушник кигәнче аңа ул сорауны бирүче булмаган. Ул шуңа кигән наушник. Җәмәгать. Гомумән бездә мәктәп сәясәте ул кешедә кешелек сыйфатын тәрбияләргә юнәлтелмәгән. Ул роботлар ясарга юнәлтелгән. Ниндидер мәгълүматны туплап, эшкә өйрәнсәң, менә шушы кнопкаларга басарга, ярышаклар белән шуңа гына көйләнгән. Борынгы заманнарда менә без бүген дә үрнәк итеп саныйбыз борынгы Грециянең сәнгати үрнәкләрен. Бүген дә алар эталон. Нәрсә сәбәп? Төп сәбәпләрнең берсе. Алар мәктәпкә иң беренче куйганнар бурычны ничек итеп? Гражданлык тойгысын тәрбияләү, икенче белем бирү. Менә бездә тәрбия дигән мәктәптә юк. Бездә менә бу еге аркылы кешедән робот ясау бара. Егыга без әле хәзер әйләнеп кайтырбыз. Робот ясау бара кешедән. Менә шуның аркасында кешегә тәрбия керми. Имтиханның кыенлыгы, бәхетсез мәхәббәт һәм социаль тигезсезлек ул бар һәм һәр вакыт калачак. Ул һәр вакытта булган. Шушы ташып торган шашкын энергия, ут белән уйнау, менә үзен кая куярга белмәү. Бәлки ул ахыры үлем дип уйламыйдыр, уен дип кенә уйлыйдыр ул балалар. Кая юнәлтергә әлеге шашкын энергияны. Вот Фандасабы много лет депутатом был, да, результатов никаких. Законы не работают, безде законлар эшләмәй. Ответственность чиновника юк. Поэтому бардак у нас школ, мектепләрдә, колледжларда, институтларда бардак, поэтому
Бардак, әміне сіз үзігізде шындай кіші, сіз үзігіз ұт біле ойнаушы кіші боларақ, үзігіз каскадер боларақ, үзігізде спортсмен кіші боларақ, кішкене вақытта сізде де болғандыр бет бұл шау-шылықшы энергия. Біз спортмен қатнаштық постоянно. Қазір де бар балалар спортмен қатнашалар. Но ведь мектепте ведь қарап, чисто формально мектепте физкультуру проводят ведь. Мектепте. Формально проводит. Учитель физкультуры айтты, уақыт тезірек уақытты өздерге керек. Зарплаталар әсәнді. Оқытушылар нашар эшләр, ответственность yok анда почти никакой. Үз баласын тапқан ата-анадан бүтін жауаплылықны төшіріп, сіз гади генә ниндер укытучыларга сылтап калдырасыз, укытучының эшләмәве, физкультураны укытмавы я булмаса депутатны. Иң беренче чиратта ата-ана бала таба икән, ул иң беренче урынга аны тәрбияләү, аңарда ниндер асыл сыйфатлар булдыру, аларны үстерү турында уйларга тиеш. Бала берничектә менә безнең бүтән проблемабыз аларны мәктәпкә генә кайтарып калдыруда һәм ниндер социаль институтларга. Алар булырга тиеш түгел. Мин беразны төзәтмә кертмәкче булам. Каскадер төшкә. Законнарны депутат кабул итми, законодательный орган кабул итә. Сез принимаете законнар? Законны Фәндәс Сафиуллин кабул итми, кабул иткәндә менә шул бер тимәгә басуына катнаша. Кабул ителгән законнарны депутат тикшерми, ул җаваплы түгел, аны башкарма орган тапшыра. Шуны белсәгез иде. Без элек менә таудан төшәйдек, анда бит менә тауга барып кайтсаң да күпме эмоциялар. Хәзер бала бит андыйны белми дә, әнисе җибәрми дә әле аны. Кая киттең анда өйдә утырмышта яшисең килә. Ул үзенә өр-яңа ниндер тормыш уйлап табып, шул ук социаль челтәргә кереп башка кеше исеме белән башка фотография элеп, менә мин фәлән дип үзен ниндер идеаль формада күрсәтергә теләве, менә шушы үлем группаларына өстәлүе, аннары суицидка баруның бер төп сәбәпләренең берсе дә. Менә әйтеп китәсем килә, сез әйтәсез кызык аңа дип, бер караганда аларга кызык та түгел. Ул уен менә шушы зәңгәр кит. 30 заданиедан торган мөмкин. Менә берсе артыннан берсе шул 30 заданиены эшли, и ахыргы 30нчы задание ул үлемгә китерә. Менә шушыны чынында хәзер итеп кабул итәләр. Аннары яктан бик каты уйланылган адам. Менә сез әйтәсез, 21 яшьлек кеше. Менә 25нче уровеньга җитәләр алар, уенына, заданиега. Аннары китәселәре килә балаларның, ләкин аларыннан китә алмый. Ни өчен китә алмый? Җавап бирәм. Чөнки IP адрес аша менә шушы кураторлар кайсы урамда, кайсы думда торганын белеп, ссылка аша кергәннән соң инде балаларны куркыталар уже. Менә бөтен гаиләгезне, шундый бу фактлар, бөтен гаиләгезне үтерәбез, син шушылай итмәсәң дип беләм сакап кал дип. Әйдәгез тагын бер видеосына карап узыйк, аннары дәвам итәрбез. Добрый вечер, уважаемые гости. Добрый вечер, Венера. Насколько на суицидальное поведение наших детей влияет тот негативный контент, который мы сегодня знаем есть в интернете? Я могу сказать совершенно определенно то, что вот по всем 13 случаям детского суицида ни в одном случае не просматривается какая-то причинно-следственная связь с тем, что ребенка таким образом настроила негативная информация в интернете. Но, тем не менее, помимо законченных суицидов, у нас есть суицидальные попытки, которых, к сожалению, существенно больше, чем законченных суицидов. А вот среди них вот эта причинно-следственная связь уже у нас просматривается. Поэтому здесь сбрасывать со счетов возможность влияния вот этого деструктивного контента в интернете на такое поведение наших детей не стоит. Менә шулай сәбәпләр име Айсылу апам. Демәк, очраклар күбрәк булгач, кул салу очраклары, демәк, куркытырга телләр. Демәк, алар ахырын уйламыйлар, алар игътибар үзләренә җәлеп итәләр. Нәрсә эшләргә тиеш әтәниләр бу очракта? Без балаларын тәрбияләгәндә, хәзергесе көндә, бүгенгесе көндә аларның бөтен нәрсәне сакларга тырышабыз. Менә йомырка сарыш шикелле алар хәзер. Без үзебезнең эшебездә, дөньябызда булган проблемалар белән бүлешмибез. Менә әгәр дә әти-әни бала белән аралашканда, аның хәлен генә сорап калмыйча, үз хәлен дә сөйләсә, бу доверительный аралашу булса, үзенең булган проблемалар, аны ничек шишүен сөйләсә, бала проблема барлыкка килгәндә, аның шишу юллары бар икәнен дә белеп үсәр иде. Һәм икенче вакытта аңа ул менә дөрес адым ясарга этәргеч булыр иде. Без аны бер дә эшләмибез ул эшләрне. 1-2 секунд кына калып бара, инде без егет темасын әз генә булса да, менә күпләр бит аны язылмаса да, аның белән бәйләнеш тапмасалар да, шулай да бәйләнеш юк түгел дип әйтәләр егет белән шушы суицидның арту турында. Әлбәттә, конкрет мәгълүматлар юк.
Әмма моның турында сөйләшәләр. Беләсезме, ягының тәэсире бардыр бәлки, ләкин андый күләмдә түгел ул. Бу беренчедән. Икенчедән, баланың ниндидер булса әйбергә әзер булуы. Менә мин алдагы вакытта да әйттем. Син экзаменга килгәндә нинди менә шул права алырга мәсәлән. Син экзаменга әзер булып киләсең, аны биреп чыгасың. Бу да экзамен гына. Килдең, әзер булып кирдең, и бетте. Мин үзем министерство, безнең белем бирү министрлыгының эксперты да булып торам яга буенча. Шуңа күрә, әлбәттә андый случайлар бар. Сез беләсезме, Россиядә миллионнан артык бала һәр ел сайын Еге бирә. Ишуның берсе генә әйтегәндә күңелдән бирә алмыйча чыга или яки кайткач ниндидер начарлык эшләргә мөмкин. Үлем турында сүз алып бармый. Бу бит миллион, ничә миллион бала арасында бер дигән сүз. Һәр баланы ким дигәндә 10 мәртәбә кочаклап алу кирәк диләр, көннәйме? Ничә уйлыйсың, кочакларга вакыты булмаган әтиәнең шушының контролен торырга вакыты булырмы икән? Юк, булмас. Беренчедән, икенчедән ул төркемнәр көн саен юкка чыгарыла һәм яңадан барлыкка килә бара. Шуңа күрә без аны гына контрольдә тута алырбыз дип уйламыйм, әмма дә ләкин Фәндәс Саба әйткәнчә билгеле бер идея булдырып, бүгенге көндә балалар өчен җаваплы аерым гына ниндидер ведомствоны тиешле дип калдырырга ярамый. Ягъни менә шушы мәсьәлә өчен сез җаваплы дип кенә кемнедер русча әйткәндә крайне итеп калдырырга ярамый. Монда системалар рәвештә эшләргә кирәк. Монда барлык структуралар берләшеп, булачак үсеп килә торган буын хакына, балалар һәм яшьләребез хакына бергәләшеп эшләргә тиеш. Һәм аңлашып эшләргә тиеш. Монда иң ахыргы чиктә кемнедер гаепле итеп калдыру түгел, ә менә балаларыбызның суицидка гына түгел, башка деструктив ниндидер көчләргә бирешмичә, алга таба ниндидер якты киләчәккә үзебезне алып бару өчен тәрбияләргә тиешбез без аларны. Үзегезне һәм балаларыгызны саклагыз, бер-беребезгә игътибарлырак булыйк әле дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.